Бисмиллаһ. Әлхәмдүлилләһ. Вассалату вассаламу аля расулилләһ. Ахирәт дәресләре без сезнең белән җәннәт һәм җәһәннәм темасына кердек кыямәт көненнән китеп һәм сөйләштек бер дәрес җәһәннәм турында, икенче дәрес җәннәт турында булыр дидек. Чөнки гел-гел-гел җәһәннәм ул инде бик җиңел тема түгел, авыр тема, шуңа күрә чиратлаштырыбыз шулай. Һәм узган дәрес безнең җәннәт булдымы, җәһәннәм? Җәһәннәм булды. А, җәһәннәм булды, димме? Бик страшно. Димәк, бусында җәннәткә керәбез инде. Иншалла, амин. Шуңа күрә пәйгамбәрләр килде бәширан вә нәзиран дип. Алар килделәр сөендерүче итеп, сөендерүче буларак һәм кисәтүче буларак. Сөендерделәр, сезгә Аллаһның рәхмәте, сезгә Аллаһның савабы, Аллаһның җәннәте дип, ә кисәттеләр нәрсәдән? Аллаһның ачуыннан, Аллаһның азабыннан. Димәк, э, җәннәт. Җәннәт ул инде үзе гарәп теленнән бакча дигәнне аңлата. Һәм гадәттә инде бакча ул бит инде безнең күз алдында ниндидер яшеллек булып килә. Шулай бит инде. Матур-матур агачлар, матур-матур җимешләр, матур-матур үсемлекләр. Шуңа күрә җәннәт дигәч, инде кешенең э, бераз гына күз алдына килә дөньядагы, бакчадагы, табигатьтәге матурлыклар. Шулай бит. Бигрәк тә ул бит инде, мәсәлән, гарәпләргә, алар яшиләр бит чүлдә, таш, ком арасында. Шуңа күрә анда инде э, чүлдә оазис, ул бит инде сулы урын, эчәргә суы бар, э, үсемлекләр бар, күләгә бар, ул үзе бер рәхәтлек. Шуңа күрә җәннәт дигәч, ул инде шушы бакча, яшеллек, матурлык, җиләк, җимеш, э, ял итү, бакча, безнең бакча инде бил бөгеп колорадский жук э, җыю түгел, яки чүбү тау түгел. Әйе, монда сүз бара инде ял итү турында. Шуңа күрә җәннәт ул э, бакча турында сүз бара. Коръәни Кәримдә җәннәтун дигәндә инде җәннәтин тәҗри, анда күп бакчалар дип килә. Чөнки бакча бер генә түгел. Җәһәннәм кат-кат булган кебек, аска киткән саен эссерәк, шулай бит инде. Җәннәт шулай ук кат-кат, өскә менгән саен нәрсә? Яхшырак инде. Өскә менгән. Җәһәннәм аска төшкән саен кызурак, ә җәннәт өскә менгән саен аның инде дәрәҗәсе э, арта һаман. Димәк, җәннәт Аллаһы Тәгаләнең э, бу дөньяда Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә тырышкан, Аллаһка итагатен саклаган, гыйбадәт кылган, э, иманлы, аңа тугры булган бәндәләренә әзерләгән бүләк. Аллаһ Тәгалә әзерләгән бүләк. Шуңа күрә беләбез, инде җәннәттә атабыз Адәм булды, анабыз Хава булды. Алар җәннәттән чыгарылдылар, чөнки әле кешеләргә җәннәттә яшәргә вакыт җитмәгән иде, шулай бит? Шуңа күрә алар дөньяга төшерелделәр, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә атабыз Адәм белән анабыз Хаваны дөньяга җибәргәндә, әйтик, сынау йортына Нәрсә диде? Бу вакытлыча, диде. Үтегез, мин сезгә биргән шушы сынауларны, мин сезне көтәм җәннәт бакчаларында, диде. Шуңа күрә җәннәт ул инде әйтергә кирәк, хәтта кешенең асыл ватаны дип тә әйтсәк була. Чөнки атабыз Адәм шуннан килде монда. Мәсәлән, э, Казанда кеше күп булса да, алар бөтенесе Казан кешеләре түгел. Шулай бит, кайчандыр Каяндыр алар күчеп килгән, шуңа күрә аларның тамырлары кемдер анда Арчадан, кемдер Чистайдан, кемдер Лаештан, кемдер тагын башка, э, бөтенләй башка э, регионнардан, шулай бит. Шуның кебек э, безнең атабыз, анабыз каян килде монда? Җәннәттән килде. Шуңа күрә без кая кайтырга тиеш? Җәннәткә кайтырга тиеш, әйе. Ә калганы бөтенесе вакытлыча. Дөнья ул вакытлыча. Һәм инде, әлбәттә, җәннәткә кайтыр өчен Аллаһ Тәгалә бөтен чараларын күрде, сәбәпләрен тудырды, э, булдырды Аллаһ Тәгалә. Ягъни, э, безгә җәннәт турында хәбәр бирде, безгә җәннәтне хәбәр итүче пәйгамбәрләр җибәрде. Һәрбер пәйгамбәр килеп, нәрсә? Бар җәннәт, бар җәһәннәм диде. Җәннәттә шундый нигъмәтләр, җәһәннәмдә шундый газаплар диде. Шулай ук инде фитри иман бирде, шушы юлдан тайпылмас өчен. Безгә аң, зиһен, белем бирде, акыл бирде, уйлап карарга кайсысы безгә җәһәннәмгә китергәнме, әллә җәннәткәме. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә? Мин рәхмәтем белән сезне җәннәттә көтәм, кайтыгыз, диде. Бөтен кешегә урын җитә җәннәттә. Җәһәннәмдә дә җиткән кебек. Без бит узган дәрестә китердек аятлар, ничек җәһәннәм туймый. Шулай бит? Ну, аның эше шул. Аллаһ Тәгалә аңа вазифа биргән, ул яндырырга тиеш. Шуңа күрә ул үзенең эшен шатланып башкара. Әҗер савап алып башкара дип әйтсәк тә була инде. Шулай бит? Әй, ул үзенең вазифасын башкара. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бөтен кешеләрне, керәсе кешеләрне тутырганнан соң, хәлим тиләти дип сорый. Тулдыңмы инде ди. Нәрсә дип сорый? Әйтә, җавап бирә җәһәннәм. Тагын бармы? Хәл мин мәзид ди. Әллә бармы тагын? А есть еще добавка ди. Ягъни җәһәннәмгә кирәк кешеләр, яндырырга кирәк. Нәкъ шуның кебек җәннәт бакчасында да бөтен кешенең урыны бар, аңа җитә. Ләкин кеше инде үзе кайсы юлны ала. Шуңа күрә җәннәт ул иман ияләре менә бу дөньядагы сынауларны үткән өчен, шушы гыйбадәтне торгызган өчен, Аллаһы Тәгаләгә итагатьне саклаган өчен, Аллаһның чикләреннән чыкмаган өчен, харамнарга кермәгән өчен Аллаһның бүләге бу. Аллаһның бүләге. Хәтта бер яктан карага була түләве дип тә, ләкин түләү дөрес түгел. Аның турында аерым тема булачак. Җәннәт ул э, түләү түгел. Чөнки э, зарплата булса, ул инде э, без җәннәткә керә алмас идек беребез дә. Җәннәт слишком кыйммәт. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәтта нәрсә диде? Берегезнең дә кылган эше җәннәт бәясенә тормый диде. Ягъни җәннәтлек түгел диде. Шуннан соң сорадылар сахабалар, хәтта синеке дәме ди? Хәтта минеке дә җәннәтлек түгел ди. Әгәр дә бәя белән куелса, гаделлек белән җәннәткә беркем дә керә алмый. Гаделлек белән караса Аллаһ Тәгалә, менә син шуның кадәр намаз укыдың, шуның кадәр гыйбадәт кылдың, шуның кадәр ураза тоттың, шуның кадәр садака, зәкят бирдең. Әгәр шулай карасак, бәя белән Җәннәт слишком кыйммәт. Аны алып булмый. Шуңа күрә җәннәткә керәбез, Аллаһның рәхмәте. Аллаһ бүләк итә. Менә шуның кадәр намазың булган өчен, шуның кадәр гыйбадәтең булган өчен Аллаһ җәннәтне бүләк итә. Шуңа күрә җәннәтне аның бәясен без беребез дә белә дә, күз алдына да, башыбызга да, күз алдына да китерә алмыйбыз, башыбызга да без аны сыйдыра алмыйбыз. Аны аңлап булмый. Нинди бүләк ул зур. Ул шуңа күрә ул бүләк ителеп бирелә. Аллаһы Тәгаләнең итагать иткән, аңа итагатьле булган бәндәләренә. Һәм җәннәтнең бернинди кимчелеге була алмый. Җәннәттә бер кимчелекле әйбер була алмый. Шуңа күрә җәннәтнең күз аллау өчен аның кайбер әйберләре, исемнәре, күренешләре дөньяныкы кебек булса да, аны дөнья белән чагыштырырга ярамый. Мәсәлән, җәннәттә туфрак бар. Ләкин бездә туфракта, без туфрактан котылырга йөрибез, асфальт салабыз, брусчатка җәябез. Шулаймы? Без һаман-һаман нишлибез? Туфрактан качабыз, чөнки туфрак ул тузан, ул саз. Без ардык ул саздан авыл җирендә. Шуңа күрә безгә кирәк нәрсә? Асфальт, бетон, э, брусчатка, булыжник һәм башкасы. Ләкин җәннәтнең туфрагы андый түгел. Җәннәтнең туфрагы җәннәт туфрагы. Шуңа күрә аны күз алдына китереп булмый. Э, җәннәтнең ризыгы ул э, исемнәре туры килә, ләкин ул җисемнәре башка. Менә шуңа күрә җәннәтнең кимчелеге була алмый берничек тә. Бер кимчелеге дә була алмый җәннәтнең. Дөньяда без күрәбез, менә балчыкка бассаң, ул тузан, ул ни, шулай бит инде. Э, һәрбер җирдә нәрсәдер күрәбез, әмма җәннәттә ул әйберләр юк берсе дә. Берсе дә юк. Шуңа күрә җәннәт ул э, камил. Җәннәттә бернинди дә э, кимчелек юк һәм әйткәнебезчә, җәннәтне күз алдына китереп булмый. Җәннәтне акылга сыйдырып булмый. Воображение кешенең, хыял берсе дә җәннәтне э, китерә алмый берничек тә. Шуңа күрә художниклар, рәссамнар җәннәтне ясый алалармы? Юк. Ясый алмыйлар. Җәһәннәмне дә ясый алмаган кебек. Шуңа күрә аны сурәтләп булмый. Ул андый түгел. Ул андый түгел. Э, Аллаһ Тәгалә Кудси хәдистә әйтә, Кудси хәдис дип әйтәбез, Аллаһ Тәгалә әйтте дип. Ул хәдис, ул Коръән аяты түгел, ләкин Аллаһ Тәгалә әйтте дип килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә тапшыра Аллаһның сүзләрен. А'датту Ли салихин. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ди, әзерләп куйдым ди. Минем изге бәндәләремә ди. Карагыз, минем изге бәндәләремә менә әти әни балам дип сөйләшә. Шулаймы? Кызым дип сөйләшә. Улым дип сөйләшә. Мин балаларыма әзерләдем дип әйтә. Шулай бит инде. Кешеләргә генә дими бит үз балаларына. Мәсәлән, мин балаларыма шуны әзерләдем. Яки әни, менә мин балаларым кайтуга шундый тәмле әйбер пешердем ди. Аллаһның баласы юк. Шулай бит? Мәттахада сахибәтен вәлә вәләдә. Аллаһның хатыны булмады, баласы булмады. Аның баласы юк. Чөнки Аллаһ бер. Лә шәрикә лә, юктыр аның тиңдәше. Ләкин Аллаһның бар кемнәре? Коллары. Рабы Аллаһы. Бәндәләре. Бәндә фарсыча инде. Кол дигән сүз. Аллаһның бар коллары. Әмма ләкин Аллаһы Тәгалә мин колларым дигәндә мондагы рәхмәт, мондагы мәрхәмәт ананың балаларым дигәнгә карый күбрәк. Чөнки ананың да рәхмәте беренчедән Аллаһтан килгән. Аллаһ бирмәсә, әнә аналар чүпкә дә чыгарып аталар балаларын. Шулай бит? Әй, Аллаһ алган аның. Шуңа күрә ана ник баласына мәрхәмәтле? Чөнки Аллаһ биргән. Икенчедән, нәрсә генә әйтсәң дә, ананың мәрхәмәтлеге чикле, Аллаһныкы чиксез. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Әзерләдем мин. Минем минем изге колларыма ди. Минем изге бәндәләремә ди. Мә лә айна раат ди. Бер кемнең күзе күрмәгән нәрсә ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, мин җәннәттә сезгә әзерләп куйган әйберне бер кемнең дә күргәне юк әле ди. До этого никто этого не видел ди. Күргәне юк ди. Шуңа күрә аны күреп булмый. Вәлә узунун самиат. Бер колакның ишеткәне юк аның турында ди. Бер һичбер колакның бу бу хакта ишеткәне юк ди. Вала хатара аля кальби башарин һәм нәрсә ди? Бер генә бер кешенең ди җанына, уена, башына кереп карамаган әйберләр әзерләдем ди. Шуңа күрә Җәннәтне күз аллап буламы? Юк. Ну, кемдер уйларга может, менә аның агачлары шулай. Хәдисләр бар бит инде. Иншалла, безнең дәрес булачак җәннәт агачлары нинди, җәннәт үсемлекләре. Бераз гына нәрсәдер э, була, ләкин бөтенләй җәннәтне аңлап булмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аны беркемнең күргәне юк ди. Беркемнең ишеткәне юк ди һәм беркемнең уена, хыялына кереп караганы юк ди. Менә шундый әйберләр әзерләдем ди. Фақрау ин ши'тум. Әгәр теләсәгез, укыгыз ди. Укыгыз ди. Һәм Аллаһ Тәгаләнең Сәҗдә сүрәсе 17 нче аять килә. Фәлә тәгъләму нәфсун ма ухфия ләһум мин куррати а'юнин ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер генә бер җан иясе дә белми ди. Аллаһы Тәгалә аларга нинди Күз карасы, ягъни услада очей дип килә. Куррат агъюн, теге балага карап сөенгәч, күз карам минем диләр бит. Йөрәк пәрәм диләр. Менә күз карасы теге шундый кадерле, сөендерә торган әйбер. Услада очей була инде русча. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, аларның күзләрен, күңелләрен сөендерердәй Нәрсәләр әзерләп куйганны ди, нәрсә бер генә бер җан иясе дә белми ди. Белми. Шуңа күрә без җәннәт турында укыйбыз. Хәдисләр, аятлар килә, ләкин без беләбез, бөтенесен без белеп бетерә алмыйбыз берничек тә. Һәм бер генә бер җан иясе дә дигән сүз, димәк, аны пәйгамбәрләр дә белеп бетерми, хәтта сөекле пәйгамбәребез дә җәннәттә булган бөтен нигъмәтне, нәрсәләр әзерләнде, э, беркем дә белеп бетерә алмый. Һәм ул аятның ахырында инде җәзаән бима кану ягъмәлун ди, аларның кылган эшләренә җәза, ягъни бүләк буларак ди инде, бүләк буларак ди. Һәм менә моннан без күрәбез, мәсәлән, Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен ниндидер гыйбадәт кылсаң, ул гыйбадәт синең тормышыңа күпме бәрәкәт китерә, синең ахирәтеңә күпме нигъмәт китерә, син аның бөтенесен белеп бетерә алмыйсың. Мәсәлән, биш вакыт намаз. Бар хәдисләр, биш намаз укысаң, сиңа нәрсә була? Нинди бәрәкәтләр була, нинди Аллаһның рәхмәте була сиңа. Ләкин бөтенесен белеп бетереп буламы аны? Булмый. Аллаһ нәрсә әзерләгән, күбесе нәрсә булып кала? Сер булып кала. Секрет, сюрприз. Мәсәлән, ураза тотуның без хәзрәтләр анда фазыйләтләрен сөйлибез. Менә ураза тотсаң, Бер көн ураза тоткан өчен синең Аллаһ Тәгалә йөзеңне 70 ел җәһәннәмнән ерагайтыр. Бер көн ураза тот, савабын калдырсаң, гомер буе тотсаң да кайтарып бетерә алмассың. Бер көн ураза тотсаң, шуның кадәр гөнаһың кичерелер. Ягъни болар хәдисләр бар, ләкин ураза тоткан өчен бөтенесен нәрсә әзерләгән Аллаһ безгә, нәрсә бирә, аны белеп бетереп булмый. Хаҗныкы да шулай. Садаканыкы да шулай. Бик күп хадисләр бар, садака бирсәң, сиңа ничек кайта ул. Ләкин бөтенесен без аның белеп бетерә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә күбесен калдырган нәрсә әйтеп, сер, сюрприз була. Шуңа күрә кешене җәннәттә нәрсә көтә? Аны аны аңлап, күз аллап, хыялланып бетереп булмый. Бу Сәҗдә сүрәсе 17 аят булды. Һәм менә Аллаһның хикмәте, Аллаһ Тәгалә э, безгә еш кына ахирәтне дөнья белән чагыштыра. Хотя ул чагыштырырлык әйбер түгел. Ләкин чагыштыра. Ни өчен? Чөнки адәм баласының уе, аның э, хисе, аның әйтик, күзаллавы, воображениесе барыбер нәрсәдәндер э, нәрсәдәндер, нәрсәгәдер таянырга тиеш. Шулай бит инде. Мәсәлән, агач дигәч, без барыбер дөньядагы агачны күрергә тиеш. Яфрак дигәч, барыбер дөньядагы яфракны күреп, без шуның белән чагыштырабыз. Шулай бит. Җимеш дигәч, дөньядагы барыбер дөнья җимеше килә. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдис килдек. Нәрсә сузылды? Һәм э, нәрсә булды дигәч, Аллаһ миңа җәннәтне күрсәтте ди, һәм мин ди, менә менә виноградны ала яздым ди, бер тәлгәш виноград. Бөтен кеше без дөньяда күргән виноградны күз алдына китерә. Ну, кем ниндиен ярата инде, яшелне, караны. Шулай бит инде. Шуңа күрә нәрсә? Кеше Аллаһ менә безгә шушы безнең табигатебезне Аллаһ яратучы, ул белә. Шуңа күрә ул еш кына сөекле пәйгамбәребез дәгем нишли? Э, дөнья дөнья белән чагыштыра җәннәтне. Дөнья белән чагыштыра. Мәсәлән, мәсәлән, э, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вакытында шундый бер хәл була, бер кешенең киемен күлмәген күрәләр. Бик матур, бик шундый хикмәтле, затлы, кыйммәтле күлмәк була. Бөтенесе гаҗәпләнә, шакката. Э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ул дигәч, менә шундый шундый каяндыр кайткан кием. Электә кыйммәтле кием киделәр. Әллә нинди кыйммәтле киемнәр каяндыр кайтарталар, тегесе бусы. Һәм нәрсә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, фәлән мин хәзер генә исемен оныттым. Фүлән ибн Фүләннең э, кулҗаулыгы ди, э, моннан затлырак булачак ди. Мәсәлән, чагыштыру өчен. Чагыштыру өчен кеше килә. Яки мәсәлән, Имам Бухари риваятендә килә, Сахл ибн Са'д ас-Сагиди әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте ди, "Мау мауди'у саутин фил җәннәти хайрун минәд дөнья ва ма фиһа" ди. Җәннәттә ди, бер камчының урыны ди, камчы, кечкенә генә камчы бит инде. Кешеләр бит инде элек камчы белән йөргән. Шуңа күрә алар аны күзаллаган, менә аның э, ние, тоткычы, менә аның э, шушы теге чыбыркысы дип әйтик инде. Менә шушы җәннәттә ди, камчының тоткан урыны ди, бәясе ди, менә бу дөнья һәм дөньяда булган бөтен байлык бәясеннән кыйбатрак булыр ди. Ул нәрсә була ала ул? Ул алтын дисәң, ну, ярты кило алтын булса да, ул кыйбат түгел. Монда дөньяда миллионлаган тонна алтын бар. Шулаймы? Тем более дөнья бетер алдыннан э, нәрсә дидек? Кыямәт дәресләрен искә төшерегез. Җир үзенең алтыннарын чыгарачак. Шулай бит? Шуңа күрә нәрсәдән була ул? Без аны күз аллый алмыйбыз. Бриллиант дисәң инде, кыйбат бит инде бриллиант. Ну, чип-чиста бриллиант шуның хәтлек булса да, юк, дөньяда ул бик күп. Шулай бит инде. Шуңа күрә нәрсә? Э, бер камчының Бәясе ди җәннәттәге бу дөнья һәм дөньяда булган бөтен байлыкның бәясеннән кыйммәтрәк булыр ди. Бу Бухари, Муслим риваятендә килә. Шуңа күрә кешенең җәннәткә керүе һәм не менее важный мәсьәлә, җәһәннәмнән котылуы, җәһәннәмнән котылып җәннәткә керүе бу бәхетне моны күзаллап булмый. Һәм кешенең шушы э, дөнья авырлыкларын үтеп, үлемнең нәрсә икәнен татып, э, үлем исереклегенең, кабернең нәрсә икәнен белеп, кыямәт дәһшәтен аңлап, соңыннан сират күперләрен гизеп, теге ыргаклар аша, аста җәһәннәм, шуннан соң кешенең җәннәткә керүе нинди аның состояниесе булачак, халәте? Һәм ничек аның бәхете ташып чыгачак, әйе, моны күз алдына китереп булмый. Чөнки мондый бәхетнең аның гомерендә бер кайчан да әле нәрсә татыганы булмады. Бер кайчан да булмады. Әйе, кыямәттә нидә аның куркуы дагын э, булмады бер кайчан да. Ләкин шуның кебек мондый бәхет, мондый шатлык, мондый җиңү бер кайчан да аның өчен булмады. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әл-Имран сүрәсе 185 аят. Фәмән зухзиха анин нари Кем, ди, җәһәннәм утыннан ерагайтылса, ди, вә удхиләл җәннә, һәм җәннәткә кертелсә, ди, фәкад фәз, ди, ул җиңде, ди. Все, победа. Җиңелде. Җиңде, булды. Башка бер нәрсә кирәкми. Шулай бит? Все позади. Җәһәннәм артта, дөнья артта, михнәт, хәсрәт, Сызланулар бөтенесе артта. Шуңа күрә фәмән зухзиха анин нари ва удхиләл җәннә кем җәһәннәмнән ерагайтылды һәм җәннәткә кертелде, фәкад фәз. Все булды. Это победа. Бу җиңү. Әл-Гыймран 185. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Тәүбә сүрәсенең 72 аятында әйтә. Вa'адаллахул муъминина вал муъминат. Аллаһы Тәгалә мөэмин ирләргә һәм мөэминә хатыннарга вәгъдә итте, обещал. Нәрсә? Җәннәт! Күплек санда. Ягъни җәннәт кенә түгел, җәннәт бакчаларын. Тәҗри мин тахтихал әнһар. Һәм ул бакчаларның асларыннан челтерәп елгалар агыр ди. Ягъни без бит инде елга күз алдына китердек. Су, инеш, чишмә. Безгә күз аллау өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, бакчалар әзерләдем ди. Ул бакчаларның асларыннан нәрсә? Челтерәп елгалар ага. Ну, конечно, кемдер әйтер, тозлы елгамы, пресныймы, тоныкмы, ниме, ансы башка. Сөт елгасы, бал елгасы, шәраб, вино елгасы һәм башка. Ул елгалар аерым дәрес ул. Аерым дәрес. Шуңа күрә асларыннан челтерәп елгалар агырды. Халидина фиһа. Они останут, останутся там навечно. Ди. Алар анда мәңге калырлар ди. Ва масакина таййибатан фи җәннәти адн һәм Гаден җәннәтләре, ул инде русча сады Эдема дип килә, Гаден җәннәте, ул җәннәтләрнең исемнәре. Җәһәннәмдә булган кебек һәрбер катның исеме, монда дагын җәннәтнең исемнәре бар, шуларның берсе Гаден җәннәте. Гаден җәннәтләрендә ди яхшы йортлар булыр ди. Яхшы өйләр булыр ди. Мәсәлән, э, без беләбез, дөньяда кешегә э, ничек әйтергә, комфорт булсын өчен, кайтып тынычлану, ял итү өчен нәрсә кирәк? Үз почмагы кирәк. Шулай бит? Үз өе кирәк. Менә шуның кебек җәннәттә дә йорт була, ләкин бер караганда җәннәтнең климатический условия. Анда салкын түгел, анда эссе түгел. Анда син рәхәтләнеп агач төбендә ятсаң да, э, гамак буламы, башкасымы, э, ну, ложа дип килә бит инде, ятаклар име, анда сиңа ризыгы килә, тегесе килә, бусы килә, бер караганда өй кирәк түгел кебек. Юк, җәннәттә дә өй була. Тулы бәхет, тулы тынычлык табу өчен кешенең өе була. Ну, ул өй кирпечтәнме, э, саламнанмы, тегесеннәнме, бусыннанмы, ансы инде хәдисләрдә килә. Бер кирпече алтын, берсе көмеш дип килә, тыштан эче күренми, эчтән тышы күренә дип килә, шулай бит инде. Шуңа күрә ва масакина таййиба, яхшы ди. Яхшы ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, яхшы ди. Борчылма ди. Йортың яхшы булыр ди, Гаден җәннәтендә. Ва ридванум миналлаһи акбар ди. Һәм нәрсә? Аллаһның ризалыгы тагын да зуррак ди. Ягъни Аллаһның сиңа булган ризалыгы ди, ансы тагын да зур нигъмәт. Залика хуал фаузул азим ди. И это есть великая победа ди. Ягъни кешенең җәннәткә керүе, менә шушы йортларга кайтуы, шушы бакчаларда булуы, нәрсә Аллаһның ризалыгын алуы, заликал фаузул азим ди. Это не только победа, это великая победа. Азим. Бөек дигән сүз, шулаймы? Бу бөек җиңү ди. Бу бик бөек җиңү һәм инде уңыш дип әйтәбез инде. Успех, это величайший успех. Карьерный успех кына түгел бу дөньядагы. Әй, кеше бара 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 да карьерный успех бер көнне юкка чыгаралар. Шулаймы? Бер нәрсәсе калмый. Акчасы да калмый, тегесе дә калмый, бусы да калмый. Әйе, мин аны хоккейга баргач күрдем. Бардым да, мин карап торам бит шулай, нәрсә? Безнекеләр кертте. О, бөтенесен мактыйлар, бөтенесен ни. Икенче раундта безнекеләрен җиңделәр. Бөтенесен каргыйлар. Аягың кәкре. Кәшәкәң сынган, акылың юк. Менә бездә шул. Бездә шул, артистлар да шул, спортсмен, әйтәм, боларның ни пычагын бер дәрәҗәләре юк икән. Пока кертә, аннан да дахи кеше юк. Иләх урынына күрәләр. О, менә бит ул, менә бит ул. Икенче раундта керт, вратарь керттерә, вратарьдан да кабахәт кеше юк. Все, эт, эт дәрәҗәсе дә калмый. Ә монда нәрсә Аллаһ кертте халидина фиһа ди. Алар мәңге калалар ди. Все. Это великое, залика аль-фаузул азим ди. Этот успех, он вечный успех. Залика аль-фаузул азим ди. Это великий успех ди. Великое преуспеяние дип килә инде тәфсирләр, ну, переводлардан. Шулай ук Ан-Ниса 13. Ва ман юти'иллаһа ва расулах, кем Аллаһыга һәм аның илчесенә итагать кылды, итагать кылды, буйсынды, Аллаһның һәм илчесенең әмерләрен үтәде, юдхилһу җәннәт. Аллаһ аны җәннәтләргә кертер ди. Җәннәт бакчаларына. Таҗри мин тахтиха әнһар. Ул җәннәт бакчаларының асларыннан елгалар агыр ди. Халидина фиха. Алар шунда мәңге калырлар ди. Җәннәткә кергәч, кайгырасы юк. Всё. Сине беркем дә куып чыгармый аннан. Но бер генә момент бар, куып өскәрәк менгерергә могутлар. Бар аның турында хәдисләр. Бер кешене кертәләр җәннәткә. Булды, урнашты, риза. Ничек инде риза булмасын? Бер мәлне керәләр дә фәрештәләр әйтәләр. Киләләр дә, сиңа ди, монда түгел ди. Кая соң син? Әнә тегендә ди. Тагын да өскә. Нәрсә булды? Ни өчен шулай? Дигән Әбу Хурайрадан килә ул. Синең ди балаң сиңа истигъфар кыла ди. Шуңа күрә шул истигъфар сәбәпле Аллаһ сине тагын да бөек дәрәҗәгә күтәрде ди. Ну, бар инде, мәсәлән, икенчесе бар. Мәсәлән, ир белән хатын яшәде. Алар инде җәннәттә бергә. Ләкин хатынның яки ирнең дәрәҗәсе зуррак булып чыкты. Шуңа күрә нәрсә? Өстәгене аска төшерү дөрес булмый бит инде. Мәсәлән, ире өстәрәк булды, яки киресенчә, хатыны изгерәк булып чыкты, күбрәк гыйбадәт кылды, хатыны өскәрәк керттеләр, ә ир аста калды. Нишләргә? Алар бит бергә булырга тиеш ха, икесе дә. Аллаһ бит бергә булам, булдырам диде. Димәк, нишләргә кирәк? Или хатынны төшерергә кирәк, или ирне күтәрергә. Ә, кайсысы өстәрәк, икенчесен шунда күтәрәләр инде. Әйе, шуңа күрә җәннәттә э, үзгәрешләр булса да, күченүләр булса да, ул өскәрәк кенә. Өскәрәк кенә, аска булмый. Шуңа күрә анда инде менә бу мин ни өчен әйтәм, успех дигәнне. Менә без дөньяда бик күп тырышабыз успех булсын дип. Әйе, кемдер бизнеста, кемдер э, нидә, карьерный, нидә инде, лестницада, әйе. Ләкин алар шунда менгәч бик кайгыралар. Нәрсәгә? Э, төшмәс өчен. Акчаны эшләгәч бик кайгыралар, нишләргә? Югалтмас өчен. Югалтмас өчен. Әйе, бер э, бай кеше миңа әйтә, син бит минем хәлемне аңламыйсың ди. Мәйтәм, ник ул теге карый доллар ничә сум, бусы ничә сум, бусы ничә сум. Ну, аның 1-200 миллион акчасы бар инде. Әйе, мин белгәне генә. Әйе, шуңа күрә мин теңә әйткәч, ярар, борчылма, нитмә инде, дөнья, хәзрәт, син минем хәлемне аңламыйсың ди. Мәйтәм, ник? Беренчедән, синең ул хәтле акчаң юк ди. Икенчедән, минем кайгым акча эшләү түгел ди. Минем акчам шул кадәр күп, мин аны югалтырга куркам ди. Ягъни бөтен хәсрәте шул. Аның теге миллионнарын, миллиардларын югалтасы килми. Ул аны долларда сакласа, бүген доллар төште икән, яртысы китте. Шулай бит инде. Менә шуның кебек кемнәр инде кайгы, ләкин ул бары кайгыра. Сез теге уйламагыз, акчасы кешеләр кайгырмый дип. Богатые тоже плачут. Алар кайгыралар. Теге кем әйтмешли, нәрсә булса да, бер Чаллыда ике әби бар иде, икесе дә инде урыннары җәннәттә булсын, икесе дә намазда. Берсе пенсиягә яши, шөкер итеп, берсе безнең без дуслар идек инде алар белән. Укыганда мәдрәсәгә килеп йөриләр алар. Ә берсе базарда сата. Әз генә акчасы булса, доллар тегесе булсын алып куя. Шуннан теге доллар үзгәргән саен бу әби әйтә, миңа шалтырата ди. Кара әле, ишеттеңме соң әле ди, доллар күрткәргән. Мин моңа әйтәм ди, нәрсәгә соң? Ә моның бит долларлары күп. Шуңа күрә кайгыра. Шуңа дөньяда нинди генә дәрәҗәгә ирешсәң дә, нәрсә беренче кайгырасың, янасың ирешер өчен, Акчаны җыер өчен, аннан кайгырасың шул дәрәҗәңне бирмәс өчен, шул дәрәҗәңне югалтмас өчен, акчаңны нәрсә? Югалтмас өчен. Дөньяда юк тынычлык. Һәм ул булмаячак та. Булмый ул. Ә җәннәттә кердеңме? Все булды, расслабься. Бетте. Беркем дә сине кумый. Беркем сине борчымый, кайгыртмый. Хәтта әйттек, нәрсә? Кемдәдер ниндидер кызыгырлык әйбер күреп, күңеле төшмәсен өчен аның үзенә тагын да яхшыракны бирәчәкләр. Шуңа күрә ул җәннәт. Халидина фиха. Заликал фаузул азим ди Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсендә дә әйтә. Бу ди бөек җиңү ди. Бу бик бөек уңыш ди. Алга таба җәннәткә ничек керәләр? Димәк, Сират күперен чыктык, җәннәт. Тагын бер әйтәм, җәннәткә кергәндә кешенең хәле это неописуемый. Аны башка сыйдырып булмый. Ул шатлыгыннан нәрсә эшли микән? Чөнки кыямәт көнендә аятлар килә бит Коръәндә. Һа умукрау китабия, анда әй килегез, карагыз, теге гамәл дәфтәрен тапшыргач, Ул күрә, гамәлләре кабул булган, гөнаһлары кичерелде, ул шунда кычкыра башлый. Кычкыра шатлыгыннан, карагыз, килегез монда, менә, менә, минем намазларым, менә гыйбадәтләрем дип, инде шатлык башлана гамәл дәфтәрен алганда. Монда җәннәткә кергәндә нәрсә? Э, әле бит ул җәннәткә керүнең шатлыгы җәһәннәмне күреп китү. Ул бит аны күрде, кемдер шунда китте. Шуңа күрә җәннәтнең кырында басып торса да аңа шатлык инде, шулаймы? Җәһәннәмне күргәннән соң. Шуңа күрә җәннәткә керәләр. Э, җәннәткә кергәндә җәннәтнең капкалары ачыла. Аның турында хәзер аерым тема. Э, җәннәтнең капкалары ачыла. Җәннәттән чыгалар җәннәтнең сакчылары. Җәһәннәмдә кемнәр сакчылар дидек әле? Ха? Фәрештәләр. Ничә фәрештә? 19 газап фәрештәсе. Җәннәттә дә нәрсә? Э, э, мин сөйлим, мин сөйлим. Җәннәттә дә фәрештәләр саклый. Әлбәттә, Аллаһы Тәгалә җәһәннәм сакчыларын тасвирлый, Шидәдун, гыйләдун, алар катылар, алар явызлар ди, чөнки аларның эшләре шул. Ә җәннәт фәрештәләр андый түгел. Аларның кыяфәтләре башка. Аларның тавышлары башка. Аларның эндәшүләре башка. Чөнки җәһәннәмгә кергәндә исегезгә төшерегез. Кешеләрне җәһәннәмгә алып барганда бөтен яктан хурлык килә. Ягъни алар алар беркем дә түгел хәзер. Всё. Беркем аларны кызганмый. Беркем аларны жәлләми. Моннан хурлык, моннан хурлык, тегеннән хурлык. Ә җәннәткә барганда бөтен әйбер нәрсә? Наоборот, киресенчә. Бөтен җирдән хөрмәт килә. Моннан хөрмәт, моннан хөрмәт. Ачалар капкаларны, аларны каршы ала җәннәт фәрештәләре. Иң матур йөзләр белән. Иң матур кыяфәт белән, иң матур тавышлар белән. Чөнки килделәр кемнәр? Аллаһы Тәгаләнең бәндәләре, кунаклары килде. Ә кунакны нишләргә кирәк? Каршыларга кирәк. Аларны, аларга сәлам бирәләр. Аларны котлыйлар. Все, поздравляю, тәбриклиләр аларны. Шундый үзе бер ни булачак бу? Үзе бер манзара булачак. Һәм Аллаһ Тәгалә бу хакта Коръәни Кәримдә дә әйтә, Төркемнәр сүрәсе Әз-Зумар 73 нче аять. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Васикаллазина тақау раббахум иләл җәннәти зумара". Кыямәт көнендә э, бән э, Раббыларыннан курыккан, ягъни Раббыларына таква булган бәндәләрне ди төркем-төркем җәннәткә алып китер. Димәк, җәһәннәмгә дә төркем-төркем тезелешеп барган кебек, җәннәткә дә тезелешеп керәләр. Төркем-төркем керәләр. Төркем-төркем җәннәткә алып баралар ди. Хәтта идә җәуһа һәм алар җәннәткә килеп җиткәндә футихат абвабуха. Раскроются перед ними врата райские. Җәннәт капкалары ачыла. Аның капкалары никадәр зурлыкта? Ничә мең километр, әле ансын хәзер э, алдагы дәресләрдә карарбыз. Әйе. Ва кала лахум хазанатуха. Шул вакыт аларга каршы чыгачаклар җәннәт сакчылары. Кемнәр? Фәрештәләр. Һәм нәрсә диләр? Сәламун алейкум ди. Мир вам. Сәлам сезгә. Аллаһның сәламе сезгә. Сәламун алейкум. Тибтум. Сез изгелек кылдыгыз. Сез дөньялыкта хәерле эшләр эшләдегез. Ягъни тәбрик итәләр, шулаймы? Котлыйлар. Фадхулуха халидин. Керегез җәннәткә мәңгелеккә. Керегез җәннәткә мәңгелеккә дип әйтәләр. Зумара сүрәсе 73 аят. Шуңа күрә, ягъни нәрсә дип әйтәләр? Сезнең кылган эшләрегез хәерле булды. Сезнең сөйләгән сүзләрегез изге булды. Сезләрнең, сезнең иманыгыз, гакыйдыгыз, эчке дөньягыз чиста булды. Һәм шуңа күрә сез җәннәткә керергә тиеш дип, менә шулай зурлап, каршы алып, аларны җәннәткә кертәчәкләр. Җәннәткә кергәндә кирәк була нәрсә? Җәннәтнең ишекләрен ачырга. Чөнки кешеләр кыямәт көнендә сиратны чыккач, алар җыелышалар бер урынга. Сез былай аңлыйсыздыр бит инде, кешеләр җыелышалар дигәч, күпме кеше буласын? Атабыз Адәмнән, ә? Дөнья беткәнче күпме мөмин, күпме хәерле кеше, бөтенесе шунда. Шуңа күрә мондагы масштабларны нәрсә? Аңлап булмый. Ул капка дигән сүз авыл капкасын күз алдына китерә күрмәгез. Ул капканың ике баганасы арасында ничә мең километр. Шуңа күрә монда сүз бара зур нәрсәләр турында. Менә шушы капкага җыелгач, сорау туа, хәзер нишләргә? Капкаларны ачырга кирәк. Ә капка бикле. Бикле. Гади кеше нишли? Гади кеше карый, кая? Кемнәр? Пәйгамбәрләр. Кая пәйгамбәрләр? Чөнки беркем дә кая капканы ачыгыз дип әйтә алмый. Бөтенесе көтәләр. Шулай бит инде. Кем әйтмешли? Олыларны көтәләр, балалар. Сахих Муслимда килә. Худайфа ибн Йәмән һәм Абу Хурайра исемле ике сахабадан килә. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйткән. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә кешеләрне җыяр ди. Һәм мөминнәр ди басып торырлар, хәтта җәннәт аларга якынайганчы ди. Ягъни алар хәзер җыелдылар бер урында, менә хәзер нишли? Җәннәт якыная. Димәк, җәннәт якыная икән. Җәһәннәмне дә алып чыгалар бит инде. Җәннәт якынаер ди. Фаятуна Адам, шул вакыт алар җыелышып Адәмгә килерләр ди. Һәм әйтерләр ди: "Я абана, истафтих лана аль-җанна." Әй атабыз, әти шул бит инде, кемгә килсеннәр? Бу дөньяда да бала нишли, әтисенә карый, әнисенә карый. Киләләр әтигә, әйтәләр, әй әтиебез, әйдә ди, сора ди, дога кыл ди, Аллаһ безгә җәннәтне ачсын ди. Ишекләрен ачсын ди. Шуннан соң Адәм галәйһиссәлам әйтә, соң минем хатам белән чыктыгыз түгелме соң сез шуннан ди. Мин бит хаталандым ди. Һәм без чыктык җәннәттән ди. Һәм мин ничек алып керим сезне җәннәткә ди. Мин бу эшне эшли алмыйм ди. Мин моны булдыра алмыйм ди. Шулай иттереп, хәдистә озын инде ул хәдис килә, алар башка пәйгамбәрләргә килә. Ләкин бер пәйгамбәр дә алынмый. Менә шәфәгать хәдисе бар бит. Ничек шәфәгать сорыйлар, берсе дә алынмый. Килеп җитә чират сөекле пәйгамбәребезгә, саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә. Һәм пәйгамбәребез инде капкаларны ачтыра. Ләкин капка ачылганчы, хәзер аңа кайтабыз, иншалла. Капка ачылганчы, хәзер бер процесс бар. Нинди процесс? Хәзер кешеләр арасындагы бөтен үпкәләүләрне, бөтен бер-береңне кимсетүләрне бетерергә кирәк. Ни өчен? Җәннәттә тыныч булырга инде. Чөнки җәннәттә тегене күргәч син, теге бар бит авылда синең гайбәтеңне сөйләп йөргән. Синең ул искә төшергә тиеш түгел. Әгәр дә бу синең искә төшә икән, бу җәннәт буламы? Юк, это уже дискомфорт. Бу җәннәт түгел уже. Синең эчеңдә нәрсә? Ялкын барлыкка килә. Ачу җәннәттә андый бер юк. Яки, мәсәлән, хатыны яки ире хатынын рәнҗеткән, мәсәлән. Икесе дә җәннәттә. Нәрсә хәзер гомер буе, ә гомер буе дигән сүз бит ул 50 ел түгел. Миллион, миллион, миллиард, миллиард ел ха искә төшереп яшәячәксең. Ә исеңдәме син мине теге вакытта рәнҗеткән идең? А? Син залим дип. Андый әйбер җәннәттә юк. Чөнки әгәр дә ул бер-берсенең кимчелекләре, обидалары искә төшсә, бу җәннәт булмый. Шуңа күрә хәзер нишли процесс бер-берсен бәхилләтү була. Чтобы бернинди дә бер әйбер калмаячак. Бөтен әйбер онытылырга тиеш. Ләкин онытыла ни хисабына? Күпмедер намазыңны бирәсең, күпмедер садакаңны бирәсең, зәкәтеңне бирәсең, зикр, тәсбих, тәхәҗҗүдләреңне бирәсең. Все, гомергә дә ул аны искә төшермәячәк. Шуңа күрә җәннәттә чистарынып керәчәкләр бөтенесе. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә: Яхлысул муъминуна минән нар. Кыямәт көнендә мөминнәр җәһәннәмнән котылырлар ди. Фаюхбасуна аля кантаратин бәйнәл җәннәти ван нар ди. Һәм җәннәт белән җәһәннәм арасындагы күпердә алар тоткарланырлар ди. Будут задержаны ди, тоткарланырлар ди. Һәм нәрсә ди? Фаюқассу ли бa'дихим мин багти мазалиму канат бәйнәһум фид дөнья. Дөньялыкта кем кемне рәнҗеткән булса, үпкәләткән булса, кимсеткән булса, хакына кергән булса, менә шунда бер-берсеннән үч алу дип әйтелә инде. Возмездие инде. Ягъни алыш, биреш, намазыңны бирдең, тегесен Алла сакласын, кемдер таратып та бетерә. Менә шушылай бөтен дөньялыктагы үпкәләрне бетерәчәкләр, бетерәчәкләр. Хатта иза һуззибу ва нукку узина лахум фи духулил җәннә. Һәм инде нәрсә? Менә бөтен шушы кимчелекләр беткәннән соң, үпкәләр беткәннән соң, аларга рөхсәт булачак нишләргә? А? Җәннәткә керергә. Фәвәлләзи нәфсу Мухаммадин биядихи. Лә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва Мухаммадның җанының хуҗасы белән ант итеп әйтәм ди. Кеше җәннәткә кергәч ди. Карагыз. Андагы өен ди, дөньядагы өеннән дә тизрәк табыр ди. Җәннәткә кергәч, аны күзаллап булмый. Һәркемнең размежованный җире ничә гектар бер агачның күләгәсе килә бит инде 500 еллык юл дип. Әйе, аңлап булмый, ничек, ничек, ләкин курыкмагыз. Нәрсә? Дөньялыкта үзенең өен ничек тиз тапса, шуннан да тизрәк Үзенең өен таба. Шуңа күрә анда минем өй кая микән дип беркем дә йөрмәячәк адашып. Ул үз өен туп-туры үзенең өен табачак һәм җиңел юл белән анда барып җитәчәк. Бу хәдис э, Бухари риваятендә килә. Шуңа күрә э, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям капкага киләчәк. Һәм шушы капканы ачачак. Шуңа киттек, әйме? Кем беренче керә җәннәткә? Кем беренче керә җәннәткә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Сахих Муслимда килә, Әнәс ибн Малик тапшыра, әйткән: "Ва ана әүвәлу ман якрау бабал җәннә" ди. Мин беренче булып җәннәтнең капкасын шакыячакмын ди. Димәк, хәдистә килә, капка ябык, Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм килеп, җәннәтнең капкасын шакыячак. Хәтта теге килә бит, менә элек мондый ишекләрдә булган бит, нәрсә дип атала ул? Әйе, шуны күтәреп шакый. Һәм э, икенче бер хәдистә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Ати бабил җәннәти яумал кыямah" ди, фа астафтиху ди. Кыямәт көнендә ди, мин җәннәтнең капкаларына килермен ди, һәм шакып рөхсәт сорармын ди. Ягъни ач ачыгыз дип әйтермен ди. Фа якулул хазин ман анта. Җәннәттән сакчы әйтер ди, син кемсең дип ди. Димәк, җәннәткә әле болай гына кертмиләр. Шулай бит. Кем син дип сорар ди. Шуннан соң фа акулу Мухаммад. Мин Мухаммад дип әйтермен ди. Шуннан соң теге фәрештә әйтер ди, бика умирту Лә әфтәху ли әхәдин кабләкә ди. Миңа ди, сиңа гына ишекне ачырга кушылды ди. Һәм синнән алда мин беркемгә дә капканы ачмыйм ди. Димәк, җәннәткә беренче булып кем керә? Капканы беренче булып кемгә ачалар? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә. Аннары соң калган пәйгамбәрләр. Аннары соң өммәтләрдән иң беренче кемнең өммәте керә? Иң соңгы өммәт керә. Пәйгамбәребезнең өммәте соңгы өммәт, ләкин җәннәткә керә иң беренче булып. Бу да э, Аллаһның рәхмәте безгә пәйгамбәребезнең өммәте булуның бер бәрәкәте. Шулай бит инде. Э, һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм э, Сахих Бухарида, Муслимда килә. Абу Хурайра радияллаһу анху тапшыра. Пәйгамбәребезнең сүзе нахнул ахируна әл-әүвәлуна яумәл кыяма. Без ахыргылар ди. Без иң соңыннан килдек, ләкин кыямәттә беренче булырбыз ди. Беренче ди. Ва нахну әүвәлу ман ядхулул җәннә һәм беренче булып җәннәткә без керәчәкбез ди. Иң беренче булып җәннәткә без керәчәкбез ди. Тагын бер хәдис һәм бетерәбез. Абу Давыд риваятендә килә Абу Хурайрадан. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, миңа Җәбраил килде ди. Һәм мине кулымнан алды ди. Шуннан соң ул миңа җәннәтнең капкаларын күрсәтте, ди. Ул капкалардан миңа иярүчеләр керерләр, ди. Димәк, сахабәләре, шулай бит, һәм аның өммәте керәчәк. Шуннан соң Әбу Бәкр бу сүзне ишетте дә әйтте: "Я Расулалла", ди, Әбу Бәкр әйтә: "Эй Аллаһның илчесе", ди, шул вакытта ди, мин ди, мин дә синең кырыңда басып торыр идем ди. Ягъни пәйгамбәребез кергәч, аның өммәте керә бит инде. Мин дә синең кырыңда басып, шул әйберне карап торыр идем ди. Шуннан соң пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, Әбу Бәкр ди, минем өммәтемнән иң беренче булып син керәчәксең җәннәткә ди. Минем өммәтемнән иң беренче булып җәннәткә син керәчәксең ди, иншалла. Раббым, инде Әбу Бәкрләрдән соң безгә дә керергә язсын. Иншалла, амин. Субханакаллахумма бихамдик, шаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.